Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба койбер темалар турында кыскача. Бүген зират башлыгы Ришат Шайхуловка хөкем карары чыгарылды. Ул нинди җәза алды? Театрда вандаллар, Чаллының мастеровые драма театры кабат хулиганнар кулыннан зыян күргән. Барысы бергә язды. Россиядә 5нче тапкыр җиңү диктанты тарихи акциясе узды. Бүген Чаллы шәһәр судында Ришат Шайхуловка хөкем карары чыгарылды. Зират башлыгы махсус техник чараларны законсыз куллануда, законлы эшкуарлык эшчәнлегенә кымаучаулауда һәм вазифаи вәкаләтләрен арттырып куллануда гаепләнә. Ул нинди җәза алды, бу турыда беренче материалда сөйлибез. Ришат Шайхулов судья хөкем карарын укыганда бик нык борчылды. Эшмәкәрлек эшчәнлегенә кымачаулаган өчен җәзадан ул срок үтү сәбәпле азат ителә. Ләкин вазифаи вәкаләтләрен арттыру маддәсенең 4 эпизоды буенча гаепле дип таныла. Окончательно назначить Шайхулову наказание в виде лишения свободы на срок 2 года 6 месяцев с лишением права занимать должности, связанные с осуществлением государственных и административных хозяйственных полномочий на государственной муниципальной службе на срок 3 года. Ришат Шайхулов 3 елга сынау срогы белән шартлы җәза ала. Гаепләү версиясы буенча ул җитәкче вазифаларын биләгәндә 2 оешмага ярдәм күрсәткән. Әгәр Чаллы халкы башка ритуаль агентлыкларга мөрәҗәгать итсә, ул аларның хезмәтләреннән баш тартырга һәм килешүне яңадан төзергә мәҗбүр итә. Тикшерү версиясы буенча җинаятьләр 2020 елның сентябреннән 2021 елның февраленә кадәр кылынган. Государственное обвинение просило назначить наказание в виде 4 лет и 6 месяцев лишения свободы с отбыванием наказания в исправительной колонии общего режима с дополнительным наказанием в виде штрафа в размере 80 тысяч рублей и с лишением права занимать определенные должности и заниматься определенной деятельностью в сфере похоронных услуг сроком на 5 лет. Прокуратура хөкем карарына шикаят бирергә планлаштыра, чөнки җәзаны йомшак дип саный. Ришат Шайхуловка килгәндә ул комментарий бирүдән баш тартты. Масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре белән аралашмады. Айзилә Шаймөхәммәтова, Илмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Вандаллар яңа тәртип боза. Чаллының мастеровые драма театры кабат хулиганнар кулыннан зыян күргән. Бу юлы һөҗүмгә шар тоткан малай фигурасы эләгә. Бу хәл видео күзәтү камераларына эләккән. Толырак безнең материалда. Бу кадрларда 2 билгесез кешенең скульптурадан фонарны йолкып алуы күренә. Бу инде театрның хулиганнар кулыннан зыян күренүенең беренче очрагы гына түгел. Узган елның көзендә бина янындагы хәрефләр зыян күрде. Шуңа күрә аларны ныклырак конструкцияләргә алыштырганнар. Чаллы халкы кылган гамәлләре өчен хулиганнар гына түгел, аларның әти-әниләре дә җавап бирергә тиеш дип саный. Я думаю, что нужно вводить какие-то штрафы, может быть, установить видеокамеры и привлечь этих лиц к ответственности, потому что это порча имущества. А кто должен нести ответственность, они или их родители? А если это несовершеннолетние, конечно же, родители. Поругал бы я их. А что с ними сделать? Ну, это камень, обидно. Люди старались, люди делали. Просто надо так делать. Ай-яй-яй, я бы вот так пальчиком сделал, надо так делать. А должны ли они нести ответственность? Все должны нести ответственность. Театр җитәкчелеге бу хәл турында Эчке эшләр идарәсенә хәбәр иткән. Хокук бузучылар әлегә тотылмаган. Театр вәкилләре сүзләренчә фигурага артык зур зыян килмәгән. Аны тиздән төзәтәчәкләр, ләкин тәртип бузучыларны эзләү дәвам итәчәк. Айзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Барысы бергә язды. Россиядә 5нче тапкыр җиңү диктанты тарихи акциясе узды. Җиңүчеләр Мәскәүдә Кызыл мәйданда узачак җиңү парадына чакыру, абитуриентлар югары уку йортына кергәндә өстәмә баллар алачак. Мәйданчыклар бөтен ил буенча эшләде. Шул исәптән Чаллыда да. Автокалада җиңү диктантын язарга теләүчеләр өчен берничә мәйданчык ачылды. Җиңү диктантын язарга 210 кеше килгән. Алар арасында 85 яшьлек Елена Мищенко да бар. Ул элеккеге концлагерь тоткыны. Аңа 5 яшь булганда әти-әнисе һәм абыйлары белән бергә Германияга җибәрәләр. Бараки жили, в каждом углу поселяли в каждом углу семью с детьми. Вот стояли с такими мисочками железными, приносили в эмалированном ведре баланду. И в очереди вставали, нам баланды это и наливали, и такой, что сейчас коты не едят. Вот. Елена Мищенко үз тарихыңны истә тотарга кирәклегенә ышана. Җиңү диктантын язарга студентлар да, мәктәп укучылары да, түрәләр дә килгән. Аларның күбесе Бөек Ватан сугышы тарихы буенча белемнәрен беренче тапкыр гына тикшерми. Һәр елны катнашырга тырышам.
Чөнки бу инде укучылар белән, укытучылар белән, студентлар белән бергәләп утырып язу. Икенчедән инде үзеңнең белемеңне яңадан кабатларга мөмкинлек тудыра. Җиңү диктантында катнашучыларга 45 минут эчендә 25 биремне үтәргә кирәк иде. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Җәйге яллар бакча эшләре алдыннан күңел радиосы үзенең тыңлаучылары өчен язгы кичләр дип исемләнгән концерт әзерләде. Чаллылылар һәм шәһәр кунаклары өчен татар эстрадасының популяр артистлары чыгыш ясады. Алар арасында РСФСРның, Башкортстанның һәм Татарстанның халык артисты Фидан Гафаров. Концертның якты мизгелләре безнең телекамера объективына эләкте. Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары язгы җәйге эшләр алдыннан көй җыйсын өчен күңел радиосы үзенең тыңлаучылары өчен язгы кичләр дип исемләнгән концерт әзерләде. Тамашачылар алдында Татарстанның атказанган артистлары Лилия Муллагалиева, Рояз Фасыхов, Марат Галимов, шулай ук татар эстрадасының иң якты һәм талантлы җырчылары Алинар Батталова, Алсу Абелханова, Марат Яруллин, Олина Софиуллина, Илдус Садыков, Фәрдәт Тимербаева, Илгәрәй, Айрат Гомәров, Вилдан Шамсетдинов һәм Гөлназ Асаева чыгыш ясады. Чараны РСФСР, Башкортстан һәм Татарстанның халык артисты Фидан Гафаров ямьләндерде. Күңел радиосының концерт сезоны тәмамланды, әмма алда күп кенә сюрпризлар көтелә дип вәгъдә итә оештыручылар. Быел 2023 елда безнең географиябыз тагын да киңәйде. Без менә ел башында Ижау шәһәрендә беренче тапкыр концерт куйдык, шулай Карчыда булдык. Инде 23 елда минемчә әле көз көне яңа сезон башлангач, республикабызның башка шәһәрләренә дә барып концерт куярбыз. Тагын бер күңелле тамаша 1 август күңел радиосының туган көнендә көтелә. Бүгенге менә шулар, алдагы ялларыгыз рәхәт уссын, сау булыгыз. Представляем кроссоверы Чанган. Стильный дизайн, высокий уровень безопасности, исключительное качество и комфорт. Только в апреле в Чанган-центре Герман Авточелны кроссоверы Чанган от 1 миллиона 859 тысяч 900 рублей. Плюс дополнительная выгода 150 тысяч рублей. Подробности акции по телефону 20 40 70. Посмотрели финал. Где котов на телевизор меняют? Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Видел? Да ничего ты не видел, ты же кот. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Миллионы товаров с быстрой доставкой до пункта выдачи заказов рядом с вами. Приумножьте свои личные сбережения с КПКГ «Господдержка». Ставка 13% годовых. Выдаем займы под залог ПТС. Набережные Челны. Новый город 107. Купи куртку и получи вторую абсолютно бесплатно. Только в апреле в честь открытия магазина «Сибиряк». Проспект Мира, 12А. 9-й комплекс, 12А. Остановка Медгородок. Продсклад «Победа». Персики консервированные 159,90. Блинчики по-домашнему с мясом 149,90 за килограмм. Все нужное по низким ценам.